Hayırlı kиш, Роберт Гаряев kitabı boyunca düşürülgen Слово пацана, кровь на асфальте serialı онлайн кинотеатрlarda күрсәтелә башлады. Күпләрдә ризасызлык уяткан сериал 80-90 елларда Казанда хөкем сөргән урам төркемнәре турында. Җинаять улына баскан яшьләрнең җимерелгән язмышлары, ата-аналарның хәсрәте, җәмәгатьчелек борчылуы турында фильм төшерү нигә һәм кемгә кирәк булды? Студия кунаклары белән бергә фикер алышыйк. Hayırlı kиш, хөрмәтле кунакларыбыз. Әйдәгез башта шушы сериалның трейлерын карап узыйк. Камушек, так наша дорога. Когда вернулся, вижу. Зубы на нас точат. Сез карап өлгердегезме әле, Алмаз? Хәерле кишләр. Ничек бәялисез? Хәерле кишләр, Айваз. Шушы кинофильмда катнашырга мөмкин булган типаж буларак сездән сорыйсы килә. Рәхмәт инде. Ниясыяңа да кагыланнарны. Икебез дә бер тирә. Нәрсә әйтәсем килә? Мин моны кичә Луиза шалтыратып әйткәч, машинаны тапшыру була, карап алады бер сериясын дип. Карадым. Беренче сериясына түгел, 3 сериясы чыкты бит инде дип беләм мин. 3 серияны мин карадым. Һәм мин әлеге сериалдан канәгать калдым дип әйтәсем килә. Сәбәбендә әйтергә мөмкиндер, бу бик тә тәрбияви чара дип әйтәм мин. Моны инде сүздә бик күпләр әйтерләр. Нинди сүз сөйлисең дип. Бездә ушыннан да татар халкында гына түгелдер, гомумән безнең илебездә менә шундый хәзер сәясәт алып барыла дип әйтәм мин. Инде каршы фикер безнең булачак Зөбәйдә ханым ягыннан. Әмма башта шуны әйтәлек, кем өчен төшерелде бу сериал? Чөнки яшүсмерләргә алны күрсәтергә ярамый, анда маркировкасы 18+. 30 яшьлек яшьләргә, мәсәлән, безгә ул кызык түгел. Нигә? Без башка темалар белән яшибез. Кем өчен төшерелде ул? Бу яшүсмерләр өчен дә, Луиза. Ник дигәндә 18 санны син соп ярам мөмкинсең. Аңлыйм, кинотеатрда бәлки китмәсләр, ләкин телевидениедан аны яшьләр карыйчак, компьютердан аны яшьләр, интернеттан алып карыйчаклар. Бу яшьләр өчен һәм дә ата-аналар өчен. Ни өчен бу әйберне әйтәм мин? Әйе, беренче сериясын караганда, әле ак карага бүлерләр микән дигән фикер бар иде. Ләкин инде икенче, өченче сериядә мин күрә башладым. Балалар, яшүсмерләр ни өчен урамга дәккәнен. Монда бит үлдә төпләп карасаң, монда ата-ананың да гаебе булырга мөмкин, гаиләнең дә гаебе булырга мөмкин, монда гаебе булырга мөмкин. Тирәюнең дә, мәсәлән, бу чиракта инде мәктәп, әлеге фильмнан чыгып фикер итәбез икән. Монда инде гаебе бар урамның үзенең дә. Һәм дә шул чордагы дәүләт системасының Монда аңларга кирәк, монда бер ил таркалып, икенче илләргә барлыкка килгән, һәм гомумән шушы монда урам гына түгел, гомумән бөтен дәүләттә гомумән алганда ниндидер процессларның әле барлыкка килүе, нигездән үзгәреп кыруы әлбәттә тәэсир ясый. Су булган ул. Су булган вакыт дип аны әйтергә мөмкиндер. Без бөтенебездән нәрсәдән куркабыз? Шул исәптән Зөбәйдә ханымда популярлаштыру булмас микән дип. Менә мин дөресен әйтәм, бер сериясын гына карадым һәм бер сериясында минем малай тигендә монда йөрде, теге экран каршында һәм бер сүзне ишетеп алды. Чушпан сүзен әйтә. Каралы нинди сүз? Каралы нинди сүз? Мин моны иртәгә барып мәктәпкә әйтәм ди. Әйтәм, әйтермен мин са. Менә инде беренче сериясына бала шулай итеп иярә икән, бу нәрсә китергә мөмкин икән. Нәрсә китергә мөмкин дигән сорауга җавап бирер өчен, ни өчен теге вакытта ул башланган дигән сорауга да бераз гына ачыклык кертергә кирәктер. Минем уйлавымча, менә бик дөрес фикер әйтелде. Ул вакытта сез әйттегез бугай, илләр тегеләй булай килә башлаган вакыт 85 елдан соң булган чыкчыр. Әле ул вакытта Советлар Союзы бетмәгән. Минем уйлавымча, монда бу балалар үзләре генә уешып, үзләре генә шулай урамга чыгып, яшүсмер балалар чыккан әйбер булмады. Аларны уештырдылар. Чиста криминал кешеләр түгел, затлар түгел. Бәлки менә шушы Советлар Союзын төптән җимерү максатыннан чыгып эшләүчеләр уештырданы. Мин шундый фикердә. Шуны уештырдылар. Казан феномены дип әйтәләр бит. Бу ни дәрәҗәдә безгә генә хас, Казанга гына хас күренеш булган микән? Башка регионнарда, башка регионнарда бу кадәр тартылган булмады ул. Бәлки Ростов кебек шәһәрләрдә бераз күренде бугай андый нәрсәләр. Казан феномены дип дөрес исем бирелде аңа. Һәм нәрсә дип әйтергә мин бу эшләр буенча бик күп катнаштым ул елларда. Безнең төптән шундый эшләр тарадыр инде. Һәрбер катнашкан эш буенча берничә авыр тән җәрәхәт алган, берничә үлем
Шулар очрады. Һәм әйтергә кирәк, хөкем искәнсән утыртылган бала чагалар, яшүсмерләр дип әйтик инде. Аларның ул вакытта ни өчен бу эшне эшләдегез дигән сорауга җаваплары юк. Менә без мин яклый башлыйм икән инде, мин иң беренче ни өчен бу елга бардың син? Нәрсә эшләргә соң? Менә минем иптәшләр барды, мин дә шуңа күрә ияреп бардым дигән була инде. Кемдер оештыра аларны. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, аннан соң ул вакытта әлбәттә яшүсмерләрне бик ныклап хөкемгә тартып, хайран зур насыруклар бирделәр, ләкин ул сыруклар үлем җәзасы белән бәйле булса да, җәберләнүчеләрнең үлеме белән бәйле булса да, ул яшүсмерләр өчен 14 яшына кадәр 6 елдан артык була алмыйча, һәм бүгенге көндә дә яшүсмерләргә 10 елдан артык җәза бирергә мөмкин түгел. Менә шул нәрсәдә аларны олылар шулай дип әйттеләр: "Син яшүсмер, сиңа бер нәрсә дә булмый, әйдә. Без сине яклыйбыз, без синең яклаучың, без гаделлек өчен көрәшәбез, без бары тик дөрестлек өчен көрәшәбез. Без шундыйлар, без рыцарьлар" дигән фикерне аларның башына салып, аларны шулай итеп тарттылар. Без әле феноменга бер әйләнеп кайтырбыз. Монда әле шул чорда үскән буында бар, ләкин менә әйдәгез тәрбияви ягын тагы күтәрик әле. Чөнки менә Алмазның фикере белән мин дә килешү шуны әйтә алам, 3 сериясендә караган кеше буларак, башта чыннан да без аны пропаганда дип уйларга мөмкинбез, һәм яшьләргә чыннан да заманында без караган бригада, Бумер, кинофильмдагы криминал романтизм тискәре йогынты ясар дип уйлыйбыз. Ләкин мин шуны әйтә алам. Карыйм һәм шушы күренешкә минем негатив уяна. Чөнки анда реальлек күрсәтә. Драматург буларак, Мансур әфәнде, менә ничек уйлыйсыз? Шушындый алым белән куркыныч күренешләрне, вакыйгаларга профилактика уздырып буламы кино аша? Чөнки күпләр әйтә, криминалны күрсәттең, димәк бу криминалга профилактика. Ул бик кирәк танда эшли ала. Юк, мен кинода, бигрәк тә сериалларда бер нинди профилактика, бер нинди популярлаштыру дигән нәрсә юк. Бу бит сериал, бригададан соң булды, җинаятьчеләр артты. Андый төркемнәрдә ул нәрсәгә мин бик ышанмыйм. Мәсәлән, эчкечеләр турында шушы хәзер фильм бөтен кеше ишә башлыймы? Яки инде менә бөтен дөньяда күпме фильм төшерәләр наркомания турында, башка кешеләр шуңа карап өйрәнәме наркоманиягә? Юк, минемчә, бу иң популяр жанр. Беренчедән, ул сериаллар хәзер. Бөтен халык карый аны. Аны яшьләр дә карый, өлкәннәр дә, диме? Менә минем яшьтәге дусларым шалтыраталар. Менә шушы сериалны карыйм, хәзер реклама, шуңа күрә безнең 3 минут сөйләшергә бар, менә реклама вакытында гына. Бөтен кеше ябыл, менә сәнгать дәрәҗәсендә бу югары нокта дип әйтмәс идем мин. Бу уртача язылган, профессиональ эшләнгән бу. Моны эшләгән кешеләр, моның сценаристы да, режиссеры да. Менә аның турында әзгенә соңрак сөйләшербез. Менә Зөбәйдә апа әйтте, нәрсә эшләргә соң? Сез шул чор яшь кешесеме? Ничегрәк булды ул вакытта? Урамда булган яшьләргә дә, шул урамга кирмәгән яшьләргә дә авыр булгандыр. Ул авыр чор иде. Үзгәртеп кору чоры иде бу. Балалар нишләргә белмиләр иде. Менә бик дөрес әйтелде монда, име? Бәлки бу провокация булгандыр Татарстанга карата. Чөнки башкаларны искә төшерегез әле. Ничегрәк иде сезгә яшүсмер буларак менә шул Казанда яшәргә, Казан баласы буларак? Без бит аерым тормышта яшәдек. Без теге безнең районда мин сизмәдем группировкалар булуын, дөресен әйткәндә. Бу ничәнче еллар? Сез 70-нче елларның ахыры, 80-нче башлаганы, мине әни кайбер вакытны мәктәпкә зата иде. 9-10 классларда укыганда мин аңа гаҗәпләнә идем, әни нәрсәдер борчый иде. Гәрчә безнең мәктәптә сизелми иде ул нәрсә. Без ничектер читтәрәк тордык. Бәлки шул белән турып кенә. Күрә идем, урамда йөриләр, телагарик кибеме? Бәлки малайлар зур телага күреп, без белә идек, ишетеп, менә бу группировщиклар дип. Ләкин сезнең вакытка барбер вакытны махсус сорадым, сезнең вакытка аның ниндидер бер пиге эләкмәгәндер. Менә Ниязның яшүсмер бала чагына эләккән булган ки, ниндирәк вакыйгалар хөкем сөрәйде урамда дип әйтим, Казан урамнарында. Бик күп сөйли алам мин аның турында, чөнки мин урамның үзәгендә яшәдем, шушы менә аралаштым ул кешеләр белән, мәктәптә укыдык бергә, һәм менә шушы фильмда күрсәтелгән бөтен персонажлар, алар минем буын. Һәм син зря әйтәсең, Мансур, фильмның йогынтасы юк дип. Менә криминальный чтиво караганнан соң минем бик күп таныш кешеләрем, чөнки анда бик тәмле күрсәтелгән шушы героинны кабул итү моментлары.
Бик күп менә әйдә попробуй дип санап карады үзеңне һәм үз тормышыңны җимереп юкка чыктылар. Бик күпләр. Хатын-кызлар да, яшь үсмерләр дә, яшь ирләр дә, аның йогынтысы бар, әлбәттә. Шуңа күрә бу сөйләшү буш түгел минемчә. Ләкин турыдан бит ул эшләнми, турыдан менә пропаганда. Бар син группировкага кер дип фикер уята алмый да. Ләкин минемчә монда хәзер туктагыз. Монда сез бригада белән чагыштырасыз, бумерлар белән чагыштырасыз. Мин нәрсә әйтмәкче булам? Ул вакытта әле ул бик актуалия. Хәзер ул тема актуаль түгел. Без аңа хәзер тарих вакыйгасына кебек карыйбыз. Һәм дистанциябыз бар, тарихи дистанциябыз бар. Без аңа хәзер бераз объективрак карый алабыз. Әлбәттә, менә сез дөрес әйтәсез. Чынлап та күңел ачу мөмкинлекләре бик аз иде ул вакытта. Беркем дә мин үскән чорда, беркем дә авиамодель, кемдер бәлки. Авиамодель түгәрәгенә ниндер теге элекеге 60-нчы, 50-нчы, 40-нчы елларда натуралист. Әйе, безнең чорында ул модада булмаган. Әлбәттә, шәһәр менә үсмерләрне әйтәм, икегә бүленгән, я син чушпан, я син пацан. Бик сирәк менә Мансур кебегрәк шундый теге башка бүтән дөньяда яши торган шәхесләр бар. Зыялылар төркеме. Ботаниклар. Иң кытышкыч нәрсә менә хатын-кызлар группировкалар бит барлыкка килә башлады 80-нчы елларның ахырында. Алар да махсус киенә башлады, аның үз модасы, үз дресс-код дип әйтимме. Чынлап та, һәм ул бөтен җирдә. Ул менә син керәсең кафега, я син барасың парк Горькийга, я башка җиргә барасың, син беләсең. Менә син шул җирдә торасың, менә теплоконтрольгә барма лучше. Әйбәтрәк булыр, файдалырак. Тегендә бар. Монда барма, яңа бистәсенә, автовокзал тирәсендә җирмә. Чөнки син катнашмасаң да, синнән сырый иде. Син каян яшисең? Беренче сорау, син каян? Әйтәсең, Тукай урамыннан. Кемнәр белән яшисең? Аннары кемнәр белән яшисең? Син кем? Тормыш буенча кем син? Ну, ул 90-нчы елларда шулай, 80-нчыны мин әйтәм, с кем лазишь деген сорау бар. Все, аннары син әйтә, при делахмы? Юк, при делах түгел, барыбер. Шул турда рекламадан соң тәгаенрәк сөйләшеп дәвам итәрбез эфирыбызны. Эфирда таяну нуктасы тапшыру, біз туры эфирда эшлибез. Бүген Казан феноменына нигезләнеп төшерелгән сериал турында сөйләшәбез. Усова пацана, кровь на асфальте. Һәм бу сериалда безнең милләттәшләребез дә төште. Алар арасында төп рольләрнең берсен башкарган егетебез, Марат ролен башкарды ул. Рузель Миникаев, ул безгә махсус безнең тапшыру өчен видео яздырып җибәрде. Без аны карыйк, аннары әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Исән, хөрмәтле тамашачылар, минем исемем Рузиль. Мин Слово пацана сериалында Маратны уйнадым. Әлбәттә, 80-нчы еллар турында мин хәзер яхшырак беләм съемкалардан соң, чөнки без съемкалар алдыннан нык итеп әзерләндек. Мин бик күп видеоматериаллар карадым, бик күп документалкалар күрдем. Действительно, это очень сложное для страны и для людей время, потому что взрослые не знали, куда себя деть, они не были уверены в будущем, не знали, что делать дальше, были в каком-то смятении, и, соответственно, у них от этого не было времени на воспитание детей. И дети вот в поисках какой-то, может быть, опеки, вот этой заботы такой некой, в поисках уверенности, вот собирались в некие такие стайки пацанские. Будет ли романтизировать сериал вот эту эпоху? Мне кажется, что сейчас это никак невозможно, потому что сейчас молодежь воспитана совершенно иначе. Даже если взять в пример меня, а я отношу себя к молодежи, я воспитан абсолютно по-другому, потому что я с самого детства, уже с самого детства, я
не понимал насилия и был против насилия. Я всегда был за какую-то демократию, за какой-то диалог. Поэтому, мне кажется, сейчас все так воспитаны, и никому не придет в голову собраться также в какую-то компанию и пойти там избить кого-то или устроить массовую драку. Менә шундый фикер минем җыелды. Бик зур рәхмәт. Менә Мәскәү нишләтә? Матур гына әйтеп татарча башлаган иде. Русча сөйләдерде. Рәхмәт ахырдан татарча тәмамлады. Нияз әфәнденең сүзләре белән берникадәр аваздаш. Бу тарихи битне без инде яптык, тормыш алга китте. Без алга атласак була, андый вакыйгалар кабатланмас дип әйтә алабызмы, Зөбәйдә ханым? Кистереп әйтә алмыйбыз. Чөнки бу тарихның бите ул еллар ябылган булса да, алар бит ябып анда калдырмадылар аларны. Алар 90-нчы елга атлап чыгып, тагында көчлерәк мафиозный группировкаларга әйләнделәр, күбесе. Һәм алга таба шулай барып, бүгенге көндә дә, хәтта бүгенге көндә дә ниндидер бүленешләр, ниндидер группа белән җинаять эшләүләр кыз балалар арасында да, яшүсмерләр арасында да җитәрлек. Бу бик теге без тынычлап кына бу тарихи да калды инде, бездә мондый хәл булмый дип әйтеп булмый. Бу бала калды дип әйтә алмыйбыз, чөнки суд эшләре бүгенге көнгә кадәр бара. Суд эшләре. Бүгенге суд практикасында мондый эшләр бар. Кызганычка каршы ул дәрәҗәдә түгел. Әлбәттә безнең масса күләм дәрәҗәдә түгел. Масса күләм дәрәҗәгә җитү өчен күп кирәкми. Әгәр дә без барыбыз да тырышсак, менә шулай ул тарихта калды дип әйтеп тынычланып утырсак, ул вакытта масса күләмгә дә әйләнергә мөмкин. Бит тынычлану турында түгел, әмма бу кинофильмның тәэсире турында. Менә хәзер шундый фикер барлап торам әле мин. Монда 3 кеше әлеге сериалны чыннан да бу алга таба бу күренешне барлыкка килүгә этәргеч булмый дип саный. Ул 3 кеше Берсе аның Алмаз 3 сериясендә карады, ул мин аның 3 сериясын карадым һәм Рузил. Калганнар әле шу сериалны карамыйча, инде бу сериалның негатив яктан нигәдер күрсәтә башлады. Алмаз, әйтә башлаган фикерне әйтеп бетерә аласызмы? Рузил 8 сериясендә карады булып чыкты монда. Нәрсә әйтәсем килгән иде. Менә Казан феномены дибез без, или феномена дибез. Бу әйбер безнең илебезне алсак, менә соңгы 20-нче гасырны алабыз икән, ул бер генә тапкыр кабатланмады. Ул инде Вады итеп әйтсәң дә 3 тапкыр кабатланды. Аның берсе 20-нче еллар. Бу сәясәтнең үзгәргән чоры, революциядан соң. Бу булды безнең Бөек Ватан сугышыннан соң, күп миятин балалар калды. Һәм Казан феномены дигәне 70-80-нче еллар. Кызганычка нәрсә дип әйтәсем килә, мәсәлән, шул 20-нче еллар турындагы фильмнарны карыйбыз икән, безнең анда шул Республика Шкет, там бармы бер фильм? Башка Путевка в жизнь, мәсәлән, бар инде, бар. Күп түгел алар. Күп түгел шул. Алар бик аз. 45-нче еллар турында карыйбыз икән, анда да әллә нәрсә күрмичәкбез. Мин нәрсә әйтәсем килә, менә шушы фильмдагы образлар, ягъни 80-нче ел балалары, яшүсмерләре, аларның фильмнар караганнар. Алар идеаль образдан торган фильмнарына караганнар. Менә бу әйтәсе килгән сүзем инде, мондый фильм булмаса да, адам баласы түбәнгә тәгәри ала дигән әйберне. Һәм дин белән бәйләп бер генә сүз әйтәсем килә минем. Адам баласы җәннәт кәләгүгә караганда, җәннәт алмасын ашап карауга караганда, тәмук утыннан ныграк куркадыр. Нәрсә әйтәсем килә мин бу сүз белән? Янып карамыйча, адам баласы бер нәрсә дә аңламыйчак. Яна аңлый. Әгәр дә алар үзенең янганын, мәсәлән, чәйнеккә тотып янганын оныта икән, аңа тагын бер тапкыр барып кагылачак, һәм тагын бер тапкыр яначак. Әгәр дә мондый фильмнар безнең булмый икән, әйтеп торам бит, кызганычка менә безнең бүгенге көндә шундый сәясәт алып барыла. Менә әле үзем төшергән фильмдан да минем проблемалар килеп чыкты. Ниндидер күренешләр өчен хәзер менә яшын арттырдылар фильмның. Электән моңа игътибар юк иде мондый күренешләргә. Әгәр дә каршы чыктыгызмы? Юк. Ул уйный. Минем зәңгәртемә эшләми. Әгәр дә менә шундый күренешләрне без күрсәтеп, аңлатып, гыйбрәт әйтеп торам бит, мәсәлән бар Айваз. Айваз минем каршымда тора. Әгәр дә ул алга китә икән, мин аңа игътибар итәчәкмен. Мин аңа көнләшеп караган мөмкинмен. Яки инде киресенчә булса,
айбаз мен көндәш бара мөмкин. Әгәр дә ниндерме, мәсәлән, чит илдә бренди Майкл Блайкен, миңа ул әллә бардымы, әллә юкмы? Әйтеп торам бит, бу Казан турында төшерүе нәкъ безнең Казан яшьләре өчен, яшүсмерләр өчен һәм дә инде ата-аналар өчен ул бик әйбәт Нигә алайса Казан җәмәгатьчелеге каршы чыктысын? Менә бу бик сәер күренеш. Чернухадан туйды халык. Чернухадан туйды. Бу Чернуха. Криминальный асфальтта кеше үтергәнне күрсәтү ул Чернуха. Бәлки без ичнән дә менә җәмгыятьтә булай да тотып алга китте һәм үзе ничектер җинаять эшләре белән бәйлисе килми. Әйтеп бетермәсем каршы. Менә сәнгатьне инде без кирәк вакытта күтәреп мактыйбыз, кирәк вакытта аның бер файдасы да юк дип әйтергә яратабыз. Менә синең сүзеңнән чыгып әйтәм мин, бригада буенча әйттем бит син. Статистика бармы? Криминал артканы турында. Әйе, бар. Менә минем дә күрәсем килә. Ул фильм карау белән бәйлеме, юкмы? Или просто тормыш шулай бар? Ике фильмны әйтә аламын. Берсе аның бойцовский клуб, аннан сәер бәндәләр барлыкка килде. Һәм дә инде безнең ярышлар турында инде Форсаж. Ләкин мен айтып карасам да, анда кемнәр чыкты? Кемнәр шундый үзләренә күрә клублар төзи башладылар. Аларның акыллары җитеп беткән кешеләр микән? Ул минимум. Турында сүз бара. Монда да шундый яшьләр иярәшәк инде. Нязафа, ни өчен Казан җәмәгатьчелеге каршы чыкты? Төшереп булайдымы аны Казанда? Кирәк? Каршы чыгып дөрес эшләрме? Бәлки кирәк булгандыр безгә. Ничек әйтим инде? Җәмгыятьчелек урынына мин җавап бирергә әзер түгелмен, нишләп шулай кабул итте. Чөнки безнең хәзер тормыш бик авыр, безнең хәзер бик төрле ситуациялар бар. Без ничектер менә игътибарлырак карыйбыз кайбер нәрсәләргә. Белмим, монда бит бер нәрсә дә юк минемчә. Чернуханы күрсәтмәсәң, ничек инде күрсәтмәскә? Чернуха ул бит безнең тормышның бер ягы. Без идеаль, без ничә 70 ел без күрсәттек идеалләштерү, идеаль геройларны күрсәттек 70 ел ичендә. Нәрсәне нәтиҗәдә нәрсә барыбер. Хәзер нәтиҗәдә нәрсә? Хәзер нәтиҗәдә нәрсә? Хәзердә нәтиҗә юк, әле безгә иртә. Чөнки без бер ниндә барабыз, бер барышында барабыз. Аны этапларга гына без бәя бирә алабыз. Яшьләрне тормыш ничек сынады Зөбәйдә апа? Сез бит бик яхшы беләсез. Менә беләсезме, бу вакытта төркемнәрдә булган эшләрдә катнашканнан соң, әгәр дә шулай бик каты катнашмаган кешеләрне үтерүдә кулы кермәгән, бары ияреп таяк күтәреп кенә йөрүчеләр булса, аларга шартлы җәзалар бирәләр. Һәм ул шартлы җәза биргәннән соң җәмгыять бик эшләргә тырышадыр инде. Безнең адвокатлар вообще дәүләт оешмасы түгел. Менә минем тарафтан якланучы бала, яшүсмер дип әйтим инде, шартлы җәза алган икән. Шул шартны үтәү чорында 2 елма, 5 елманда мин аны карап торырга тиешим, мин аның өчен җавап бирергә тиешим. Менә шулай итеп карыйлар ул вакытта. Анда җәза дисез. Җәзадан бигрәк халык үзе аның җәзасыннан бигрәк әле сәламәтлеге һәм үз гомере белән түләгән очраклардан да күреп ясарга тиеш иде нәтиҗә. Ләкин монда җәза гына түгел, хәтта кеше үлеме белән түләнгән нәтиҗәдә ахыр чиктә кешегә йогынты ясамады. Менә бүгенге көндә бит кеше үлеме безнең яшүсмерләр өчен әлләни зур кыйммәтле әйбер түгел кешенең гомере. Шул чорда аларны тагын күрсәтү минемчә кирәк түгел. Мен уйлыйм, менә бу фильм бик актуаль һәм бик кирәк, чөнки бу безнең язмыш. Кеше үзенең язмышын белергә тиеш бүгенге көнне аңлар өчен. Үзенең менә ул кеше генә бәйләнмәгән бөтен җәмгыятькә. Чөнки менә минем әнием хәзер өлкән яшьтә, ул миңа менә гел сөйләшәбез, ул үзенең бала чакларын, сугыш елларын, башка чорларны сөйли, аңлата һәм мин үз язмышымны аңлый башлыйм. Шушы тарихны белмичә, җәмгыятьнең, кешенең язмышларын белмичә ничек яшәргә һәм бу киноны әлбәттә Казанда төшерергә кирәк. Бу безнең бурычыбыз. Менә шушыны күз ачырга кешеләргә, ул буыннарга, менә шул группировщикларның балалары үсеп җитте, аларның күбесенең оныклары бар инде, димме? Менә аларга аңлатырга кирәк нәрсә, ул фаҗига, ул драма. Кеше үз драмасын, үз язмышын аңласа, ул гармониядә яши ала. Ул бер нәрсә дә белмәсә, теге бүгенге көн интернетта бу фаҗигалар кабатланмас. Безне башка фаҗигалар көтә. Ләкин башка фаҗигаларны менә аңлар өчен,
аларны тудырмас өчен безне узган фаҗигаларны күрергә кирәк. Бер кайчан да группировщиклар барырга килмәс. Biz Туркияда эшлибез, гафу үтенәбез. Шуннан да бу фаҗига һәм мондый фаҗигалар кабатланмасын иде, тарих битләре шуның белән каплансын иде дигән теләктә калабыз. Сау булыгыз. Әйди нәтиҗәне сериал караган кеше үзе ясар. Сау булыгыз. Шулай.